Да, да. У вас почти каждый Аншлаг. Нет, здесь аншлаг наверняка. Прямой эфир. Вы включили уже? Вы как-то начинаете или даже... Как там сейчас разберется? Я же... Микрофон. О. О, исәмсез. О. Это погромче можешь сделать? О. Чуть-чуть. О, раз, два, три, раз, два, три. Бір, екі, үш. Біздің қолда күш. Арс. Наверное, пройдет как такой дружественно, теплая беседа. Задать вопрос? Бір не сұрау бар. Аяқ? Теге тартыма керек ме? Йо. Можно его убрать? Желательно. Это ж, ну, рассольник было, да. Только без огурцов. Просто мы не эстетично смотрится. Күтеміз. А можно вопрос всем зрителям? Кто-нибудь есть, кто пришел просто по доброй воле? Так, вот, желательно. Просто, ну, увидел афишу, объявление. Никого нет, да? А объявление где было? Можете сказать? Ну, это Лена Распашина. Ага. Вот, еще одна камера. Как мы за прямой эфир брали, кстати. Да. Чувствительно затронуто. Основном никому не есть, Может, лучше не начинать. Может, он не начинать лучше. Ну, это же не я. Пусть научится этим. Я слушаю. Страховать, что? Это не знаю. Программа беседы защиты. Uni boshqasi belki anajeli analiz tovushakli xotin qizlar shakli tovushakli boshlanadi. прям так сказал? При всех? Нет. Правильно? Ну, так что,
Да, киса этот живет время, я именно. Вот, Главное, заразно. Если что, Я просто сейчас семьи почти. нельзя ее занять, если что. Я думаю, как Какой-то маленький учебник, учебная работа. Это bizga qadrda deb yashov bo'lgan, yo'qqa chiqqan ko'pmi xalqlar, әкиятlar, rivoyatlarda da biz bilirga tesh haqliq bor. Bizdan so'ngda yashov davom etar, yoqti bo'lur, ishon kelajak. Ne bo'lganin, nelar bo'lashag'in, rivoyatlar silab kelishar. Ochilib ketsin cheksiz bu jahonga, xalqimizga bo'lgan muhabbat, tinglamizda g'ibratlar olamiz. Bayon etar sizga rivoyat. Biz uğramlar dini giylemiz, aşk kapkanı giremiz. Biz uğramlar dini giylemiz, aşk kapkanı giremiz. Senin nurlu yüzlerini görüşüne giremiz. Senin nurlu yüzlerini görüşüne giremiz. Bizler giydik sizlerde, jürbiyüler giylerge. Bizler giydik sizlerge, jürbiyüler giylerge. Bizning bugün uçraşunu olsun sağlık sizlerge. Bizning bugün uçraşunu olsun sağlık sizlerge. Kızның da
Diyeleyinde biyesinele Diyegenin olmasa da motor değilsin hele Diyegenin olmasa da motor değilsin hele Bilmiysen gibi derme bizden gibi yigitga Bilmiysen gibi derme bizden gibi yigitga İsәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Менә ниһаять без сезнең белән очраштык менә шу матур бинада, Казанның иң үзәгендә. Инде бүгенге кичәдә без күп нәрсә сезнең белән барларбыз, күп яңалык белерсез сез. Кемдер кызыклы уен коралы белән танышыр, кемдер кызыклы легенда ишетер. Бүген риваять төркеменең һәм минем эшчәнлеккә багышланган иҗат кичәсе. Инде безнең чыгышта төрле жанрлар булыр. Ул җырда булыр, биюдә булыр, бию элементлары. Мин кызыклы легендалар сөйләрмен. Инде башта таныштырып китәсем килә. Иң башта үзем белән таныштырам. Башта минем исемем Руслан Габитов. Мин инде 11 ел риваять төрки-татар этно-төркем риваять этно-төркеменең җитәкчесе булып вазифасы җитәклим һәм инде безнең музыкантлар. Бүген без бик кичкенә состав белән килдек. Безнең алыштыргысыз музыкантыбыз, баянчыбыз Илнар Сафин, элегезләр алкышлап алыйк Илнарга. Илнар ул интернет киңлекләрдә танылган кеше. Әгәр татар баян дип җисагыз, шундук Илнар килеп чыгачак. Яки татарский ноты дип җисагыз, килеп чыга Илнар шундук. Так что интернет йолдыз. Һәм безнең моңлы сандугачыбыз бу безнең Астраханьнан, Архангельский ягыннан килгән татар кызыбыз Айгөл. Таныш булыгыз. Әле без матур җырларбыз. Инде әйткәнемчә, бүгенге кичә багышлана безнең традицион мәдәнияткә. Мин басым ясаячакмын бүген милли музыка уен коралларына. Барыбыз да татарча аңлыйбызмы? Все понимают по-татарски? Нет, не все понимают. Не все. Переводчики есть? Ёкма. Яхша, мин татарча ну, в какие-то моменты можно и на русском говорить хорошо, чтобы и вам, и нам было. Но вы можете присаживаться. Да, места много. Можете еще приглашать. Яхша. Ну что ж, начнем мы, наверное, вообще сегодня будут старинные музыкальные инструменты в основном. А начнем мы, наверное, самого любимого инструмента. Иң кызыклы, иң яраткан уен коралларының берсе, борынгы уен коралы, тынлык уен коралы, ул курай. Элегезә башта барлыйк әле курай. Ниндиләре була? Менә кыска курай дибез без әйме? Кыска курай, бар озын курайлар хәзер.
Озын Курай. Менә Озын Курай дигәндә Узын Курай дигәндә менә баштамыз күрсәтәм әле. Бу инде Көпшә Курай диләр. Моның içində эче куыш һәм 5 уемы бар. Тавыш тәрәзәчәге. Менә нашны башкорт Курай диләр, Көпшә Курай, Озын Курай. Монысы инде Ногай Курай, 2 тишемле Курай. Менә әйтәгез әле мин сезгә хәзер Курай турында бик кызыклы бер легенда тыңлап киттем, сөйләп китәм. Татар һәм башкорт халкының Курай дигән бик кызыклы һәм борынгы уен коралы бар. Менә шул уен коралында хәзер мин сезгә бик кызыклы бер риваят легенда сөйләп китәм. Бик борынгы заманнарда яшәгән икән бер хан. Атна сайын хан үзенең янына бер егет чакырып китертә икән. Ләкин ул егетне кире җибәрмәй икән. Шунда үтертә икән. Ни өчен ул аны үтертә, моның сырын беркем дә белмәгән. Көннәрдән бер көнне бер ялгыз хатынның бердән-бер улына да чират җиткән икән. Хан үзенең сараена ул егетне чакырган икән. Малай хан янына китер алдыннан әнисе аңа төшеп икмәк пешереп биргән. Әйткән: "Мә улым, тамагың ачкач, шушы ипине утырып ашарсың", дигән. Малай ипине кыстырып киткән хан янына, сарайга кергән һәм ханның чәчен үткен пәке белән кырып төшергән. Ул парикмахер ролен уйнаган. Шул вакытта ул егет ханның башында имән бармагы чаклык мөгез күргән. Малай эшен бетергәч хан аңа әйткән: "Син инде хәзер минем мөгезне күрдең. Халыкка ханның мөгезе бар икән дип сөйләп йөрерсең. Шуңа күрә мин сине үтертәм", дигән хан. Егет бер дә аптырамыйча: "Ярый", дигән. "Ләкин син миңа менә шушы икмәгемне ашарга рөхсәт бир инде". Хан рөхсәт иткән. Һәм малай ашыкмыйча гына ипләп кенә утырып ашый икән. Ул авызын шәпелдәтеп, бик тә тәмле итеп ашап утыра икән. Хан моңа карап торганда икән: "Икмәгең бик тәмле күренә. Кая? Миңа да азрак сындырып бир әле". Малай сындырып биргән икмәген, хан ашый башлаган. Һәм аптырап: "Икмәгең бик тәмле бит. Нигә ул шул кадәр тәмле?" Малай әйтә: "Әнием аны үзенең күкрәк сөтенә изеп пешерде шул аны, шуңа күрә бик тәмле". Хан моны ишеткәч аптырап калган. Туктале. Без бит хәзер синең белән бер ананың сөтен капкан булып чыктык. Шулай булгач без синең белән бер туганнар булабыз. Туктале. Бер туганны үтерергә ярамый бит. Инде нишләтергә сине? Малай бер нәрсә дә дәшмичә икмәген ашый биргән икән. Хан бераз уйланып тора торгач әйткән: "Ярый, мин сине үтертмим, ләкин бер шартым бар. Кырлы Кура дигән бер көпшә үсә. Син аның кырганын чокыр башыннан табарсың. Шушы Курай турында, дөресрәге, минем мөгез турында ишетәсең килгән саен, шушы Курага гына өрә торган бул. Аңладыңмы?" "Әйе, аңладым", дигән егет. Һәм хан аны өенә кайтарып җибәргән. Егет шатланып өенә кайтып киткән. Аның еш кына ханның мөгезе турында сөйлисе килә башлаган. Шул вакытта ул тау башында, чокыр башында үскән Көпшә Кураны кисеп алган һәм аңа өрә башлаган. Тора-бара ул Көпшәгә уемнар да ясаган. Уемнарга баскалап, төрле көйләр уйнарга өйрәнеп киткән. Тора-бара ул матур итеп төрле уйлар, көйләр уйлап чыгарган һәм халыкны шатландыра икән. Менә шулай Курай дигән гаҗәеп
muzika o'yin qiroli mana shunday şartlarda, shunday tarixda barliqqa kelgan ekan. Mana shuni bir qiziqli legenda, rivoyat. Hozir endi biz Oygul bilan birgalab Quray o'yini qizlar degan kiyni boshqaramiz. Evet. Qatıraq qo'ygan bilan muzikani. Jelleme zihar. Allah sen men buz geçmeyin.
Хәзер мин сезгә бик кызыклы легенда сөйләп китәсем килә. Бу безнең борынгы уен коралы турында. Әйдә, уж следующий трек. Эдис, это я на русском расскажу. С авансом. В давние времена в здешних местах жили великаны. И вот в одной семье были старший брат, младший брат великан. Однажды старший тщеславный брат великан решил прославиться, построив через бурную холодную речку мост. Стал он собирать камни, валуны. День строит мост, второй день строит. Младший брат не помогает, потому что он был музыкантом. Сидит и музицирует на своем любимом музыкальном инструменте. На третий день старший брат великан не выдержал, выхватил у младшего брата музыкальный инструмент и со всей силы ударил об скалу. Смолкла музыка, разбился инструмент в щепки. Прошли годы, прошло много времени, появились люди. И вот люди увидели отпечаток на скале, отпечаток от этого инструмента. И они смастерили уже свой инструмент под свой лад и назвали его думбра. И вот говорят, что предки этого тюркского народа живут где-то среди нас. И люди вспоминают доброго музыканта, великана, который радовал народ, но вспоминают недобрым словом старшего великана, который был тщеславен. Сейчас я хочу исполнить старинную песню. Это не просто песня, это дастан. Biz bilamiz 2023 yılına Tatarlar Kongresi Dostanlar yılı deb e'lon etdi. Hozir men sizga Shura Botir ismli dostondan bir uzuk boshqarib ketasim keladi. Shura Botir ул shundan da bo'lgan kishi Shura Narikov deb atalgan. Ул o'zining xalqin Qozon xonligi shirida yo'qlarga chiqqan. Lekin ул halak bo'lgan. Xalq endi aning istarigini o'ylab chiqargan mana shu Shura Botir dostoni. Endi ko'z oldingizga keltirsangiz, Shura Botir shunday bulg'an, ungan, kuchli botir yigit bo'lib o'sgan, ham u o'zining qurish otına o'tirib Qozon xonlig'in yoqlarga otqa o'tirib shavarga ketgan. Mana shu uzukni biz taqdim etamiz. Ketdik. Zaman var iken, Shura Botir er iken. Evvel zaman var iken, Shura Botir er iken. İl ishinde bir iken, yav qaytarar er iken. İl ishinde bir iken, yav qaytarar er iken. Hop! Buzqir degan yerinde, at otlatıp yürgende. Buzqir degan yerinde, at otlatıp yürgende. Düşman gile dolağa, Qozon qavasan olmağa. Düşman gile dolağa, Qozon qavasan olmağa. Qanna bilge şurabız, qilish ilimne ağladır. Buz salağın assadır, Qozon yolunda şabadır. Bülbülbey
uça iken, şal adımdan şapkanda, kıyya taş yara iken, at kışından atkanda. Kulmegine ok dese, yalgır yavadı iken, şigesine ok dese, yürüm çıgadı iken, şilgesinden kan çıksa, şiller istedi iken, şilgesinden kan çıksa, yürüm çıgadı iken, şilgesinden kan çıksa, şiller çıgadı iken, hay hay hay. Şurrabattır ir iken, mengen ota bir iken. Şurrabattır ir iken, mengen ota bir iken. İlge kilgen yavlarga karşı çıgar ir iken. İlge kilgen yavlarga karşı çıgar ir iken. İlge kilgen yavlarga karşı çıgar ir iken. Rahmet. Менә шушы була инде ул думбра уен коралы азрак. Менә бу Кабул кирип аталган китеп барды. Гомумән әйтәсем килә, менә без риваят төркеме белән менә шушындый борынгы уен коралларын торгызу юнәлешендә эш башкарабыз. Менә бу инде борынгы сызымнарга таянылып эшләнгән уен коралларының берсе. Менә сез игътибар итсәгез, күрәсез монда. Менә монда безнең татар элементы ләлә чәчәк, ләлә тюльпан. Бу инде безнең татар символы. Менә икенче якта күрәсез, сызымнарда шулай ясалган иде менә шундый бер илмәк. Без уйладык, ни өчен ясалган икән бу илмәк? Нәрсә, нинди функциясе микән моның? Ул бик җиңел икән, аны элеп кую уңайлы. Менә кайдыр элеп куйдым, менә уңайлы бит. Бу инде безнең бәлки риваятның, бәлки татар думбрасының үзенә бер шундый илгесе булсын дип уйлыйбыз. Рәхмәт сезгә. Инде хәзер тагын бик кызыклы уен коралына тукталыйк әле, дуслар. Бу уен коралы үзенчә бик матур, үзенчә бик ерактан ишетелеп тора торган уен коралы. Мин сезгә әйтәсем килә, сез игътибар белән тыңлагыз, нинди уен кораллары белән таныштырам сезне. Вы внимательно слушайте, знакомьтесь. Я надеюсь, время останется, и мы посмотрим, кто насколько внимательно слушал. Хорошо? Договорились? Игътибар белән тыңлагыз. Я надеюсь, вы не торопитесь. Мы-то не торопимся, да? Ашмыйбыз. Сезнең белән сөйләшү эмитләрдә тору бик рәхәт. Киләсе уен коралы. Әйдәгез, күрсәтим әле мин сезгә. Сез әйтерсез, исеме нинди микән ул уен коралы? Ну, как называется инструмент? Кем әйтеп бирә? Әйе, менә белүчеләр бар икән. Сырнай исемле уен коралы. Сырнай бу инде мондай уен коралларында бик күп халыклар уйный, бигрәк Урта Азиядә, Шәрык якларында да Зурна исемле, башка исемнәр белән астында кулланыла. Менә без мәсәлән Каһирә барганда, Мисырда без туй карарга туры килде, гарәп илләренең туен. Менә анда 4 почмакта 4 музыкант уйный. Шундый уен коралларында бәреп торалар, бәрмә уен коралларында. Бернинди аппаратура юк, бернинди фонограмма юк. Менә процесс шундый бара, музыкантлар уйныйлар һәм шундый уен кораллар уйныйлар һәм котлау процессы бара. Ниһаять, мин хәзер сезгә башкарасым килә җырны, бу Рөстәм Яхинның кабатланмас Сырнай моңы. Хәзер мин әйтермен качан кушып җибәргәнмен. Музыка пока не надо. Без беләбез, бу көтүчеләр уен коралы. Утук яна, кандай кызыл кояш нуры. Җәйге көн иртә белән кычкыра, сызгыра, кеше уята. Авылдан чыга бер яшь егет, зур көтү хайван белән. Аркада капчык, кулда Сырнай. Ташла егет бар кайгыңны, күрәсеңме,
Бүтін дүния сине, ойына сырнай, жырлап жібер юғарға, турғай киіне. Бір яш егіт түдия қыламай, үзіліп, үзіліп, ойнай сырнай. Бүгін бір яш қызына ойылай, шешлері күн, yüzleri ay. Yakalı olmay cidden kızlar, migrek çimen yigit dedi. Kimini seyer, kimini alır, kimini Genç kızlar yüzleri ay, dere taşmay, yerip yakmay, ışık hele beni gamsiz yakmay. Рахмат. Сырнай болды бұл. Енді элексәрім, біз сіздің біле қазір башқа түрлі ойын құралларынан танышып кетеміз. Мен сізге қазір бик ғади ойын құралын көрсетем, сіз мені айтырсыз. Оның исімі не ме? Нендей ойын құралы бұл? Теперь, что за инструмент? Ого, знает, отлично. И кубас, и варган это правый. На татарском будет кубас, русский называют его варган, да. Это очень простой инструмент, но на внешне, казалось бы, простой, очень непростой. Вот, потому что начинаешь играть, невозможно остановиться. И музыканты, которые играют долгое время, многие годы, они могут делать невероятные вещи. Долгое время могут держать во внимании зрителей. Уен құралының тілі біреу генә, менә шушы тел ярдәмендә инде төрле тасвирламалар кешеләр. Тасвирламалар төрле табигать, җәнлекләр тавышына охшатып уйныйлар. Менә әйтегез әле, мин хәзер уйнап күрсәтәм, бәлки ниндидер охшаш тавышлар ишетерсез.
Менә шундый һәм башка кызыклы тавышлар, тасвирлаулар уйнарга була. Менә шушы Кубыз исеме уен коралында. Рәхмәт сезгә. Ее электронная музыка. Да? Ну да. Ну, он сочетается со, ну, если не со всеми, то со многими инструментами. Сейчас, друзья, скажу вам, вот играют на музыкальных инструментах по-разному, с помощью дыхания, духовые инструменты, с помощью рук, струны, например, да, с помощью ног даже можно играть на барабанах. И вот как извлекает звук из этого инструмента, давайте вместе попробуем догадаться. Менә бу уен коралы ясалган менә шундый агач кисәгеннән, есть верхнее и нижнее отверстие. Вот они из дерева сделаны, агачтан ясалган. Ничек уйныйлар, кем белә? Борын белән бирә. В точку. Бровь в глаз, да. Борын кубызы дип атала бу. Борын кубызы носовая свистулька. Да? Вот верхнее отверстие для носа, а нижнее отверстие, чтобы была мелодию играть, это добивается артикуляцией. Авыз куышын үзгәртеп, зурайтып, кечерәйтеп, тавыш чыгарга була. Хәзер без Илнардан берәки уйнар өчен, миңа кирәк сезнең ярдәм. Нам нужна ваша помощь. Какую мелодию для вас сыграть? Ну, пускай будет какая-то известная мелодия. Бөтен кеше белә, торган көй булсын. Подскажите. О, это попроще. Алюкин бөтен кеше белми. Күбәләк була. Еще какие варианты есть? Биюкири. Жумга була. Жумга. Это унимыз. Нәрсәләр китап чыгарып. Шунда барак булды. Рахмат. Что без белмәгән нинди генә уен кораллары юк безләр, кызыклы. Ие. Илнарның сорынайда мине уйнатасы килә. Сразу, если уже будет. Ие. Сразу следующий строй. Сорынайда уйный инде. Илнарның безнең яратган көйләрнең берсе. Бу йола җыры, анда бөтен кеше белми. Йола җыры бу. Туй йоласына караган җыр. Аккалфак, белый колфак.
сырнай. Ниһаят, хәзер тагын бер уен коралы турында әйтәм әле мисия. Табышмак. Загад скажу. Сырлы ул безнең белән җырлый ул. Әлбәттә гармон, дуслар, тәйе гармон. Инде мин яраткан җырларның берсен җырлы гармон дип атала. Әйдәгез әле бераз дәрт гармон йөрәгенең саны дулашы Атырак бас тимәләрен тәңәмеп күңеле булганчы Җырла гармон шыңла әле олы хисләр шактарга Сагышында мондарасын сынагым кыла ятларга Шыңла гармон шыңла әле олы хисләр шактарга Сагышында мондарасын сынагым кыла ятларга Сире гармоны сире шишә Кызлар яталып тыңлый Әйтерсеңлә һәр димәсе үзен шәсе южырлый Шыңла гармоны шыңла әле олы хисләр шактарга Сагышында мондарасын сынагым кыла ятларга Шыңла гармон шыңла әле олы хисләр шактарга Сагышында мондарасын сынагым кыла ятларга Моңга сусап яна йөрәк ничек сүндери утын Тарт гармунчы гармоныңны санамыйча минутын Кемнең биргән теләге бар? Рәгез бий балам, Хоп, бишле киен, бишле диюен Şaktarda sağışında Mondaratın sınagım kıla yatlarga Şыңla garmon şыңla әле Олы хисләр шактарда Сагышында Мондаратын сынагым кыла ятларга Сагышында Мондаратын сынагым кыла ятларга Сынагым кыла ятларга Şыңla әле олы хисләр шактарда Сагышында мондарасын сынагым кыла ятларга Рәхмәт Ниһаят, дуслар, сезнең белән Әйдәгез тагын бер уен коралы белән танышыйк әле Каршы түгелмесез Нәмсия күрсәтәм уен коралы, сез әйтегез ничек дип атала һәм нәрсәдән ясалган Как называется, из чего сделан, хорошо? Ирактан әйтә аласызмы? Вот, да, действительно, акарий называется. Да, из глины сделано, краснобожженая глина, керамика. Татарча атала балчык, ной. Балчык это глина, ной это вообще как дословно музыкальный инструмент, да? Вот.
Мына шундый уен кораллары безнең Казан шәһәре хәрабәләрендә, казылмаларында, Болгар чорында булган табалар. Бу бердән-бер музыка уен коралы бозылмый торган. Әгәр агач уен кораллары чересә, бу уен коралы череми табалар. Аның формалары төрле була. Охшый мәсәлән, охшатасылар. Үрдәкләр, казга охшатырган мөмкиннәр, эт формасын ясарган мөмкиннәр. Тишемнәре 1, 2, 4-кә кадәр 4 тишемле уен коралы табыла. Бу инде профессиональ уен коралы. Бу монда 7 уен бар, 7 уеннан матур көйләр уйнарга була. Әйдәгез, уйныйм. Мин уйныйм, сез әйтерсез нинди көй уйныйм, әйеме? Мин башлыйм, сен кушылырсың. Балчак Най. Поднимите руки, пожалуйста. Холларс Виталий Зале. Кто поет или пел колыбельные песенки своим детям или внукам? Обидарин, внукам, да. Вот все-таки есть, да. Есть еще традиции, не утеряли себя. Это очень здорово. Когда поешь детям такие колыбельные, у ребенка формируется такое вот воображение, да? Так, красивые слова, красивая мелодия. Еще мама поет или бабушка, да? Вот. Вот. Это очень здорово, когда есть такие традиции хорошие. Ну что ж, идем дальше. Давно живет очень интересная легенда. По этой легенде, когда соберутся несколько тысяч барабанщиков и одновременно заиграют в один ритм, тогда наступит мир во всем мире. Наверное, это о том, что давайте объединяться, давайте мыслить одинаково, жить дружно. И, конечно, у нас здесь нет нескольких тысяч барабанщиков, людей, да, но мы можем начать прямо здесь и сейчас объединяться, да, показать миру, всему миру пример. Давайте для начала мы поаплодируем сами себе. Хорошо. Отлично. Сейчас мы с вами сделаем небольшую репетицию. Вот от меня есть справа одна половинка, другая, слева половинка, да? Сначала хлопает одна сторона, 8 раз хлопаете, потом вы хлопаете 8 раз, потом вы отвечаете 4 раза хлопаете, потом вы 4 раза, 2 раза, 2 раза, 1 раз, 1 раз, 1, 1. Ну, принцип понятен, да? В 2 раза уменьшаемся. 8, 8, 4, 4, 2, 2, 1, 1, 1, 1. Давайте мы с вами сейчас порепетируем. Азерме? 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, Вы за всех хлопаете, да? Это только ваша сторона, да? Хорошо. То же самое сейчас нужно будет сделать с музыкой. Вот вопрос. Какие есть известные
татарские песни, которые все знают. Ну, когда говорим мы русские народные песни, Калинка, Малинка, там, Катюша, да, еще, Ой, Мороз, Мороз. А вот какие татарские песни знают не татары, так скажем. Менде біздің татар халқының танылған күйлері бар. Айтыңыз әлі? И туған тіл. Ну, көбірек біздің үшін енді ол туған тіл. Әміна, Ақ қалфақ. Білелер ме екен аны? Наверное, надо начать с того, какие русские исполнители пели татарские песни. И какие песни? Тала-тала. Надежда Кадышева пела. Так. Тағын. Дина Гарипова не жерлады. Перепели потом его Гарик Сукачев еще пел. Сандуғаш. Ничек тәржіме етілі? Соловей. Татарша тағын бір атамасы. Ай былбылым. Ай былбылым. Ай. Дина Гарипова жерлады. Зулиха открывает глаза. Киносында. Онарсын тағын бір бик танылған жыр бар. Туған яқны бик білелер. Әйе, дұрыс айтасыз. Һәм тағын бір жырны білелер. Ол жер татарныкы түгел, Удмуртиядан келген бізге. Анарсын Нана группасы жырлады. Әйе, Нана группасы. Сіз матур қыздар. Міне шылардың бірсі, қазір біз жырлайбыз. Һәм мен әйтермен қойда қол шабырға. Ярышабыз сіздің білін, соревнование. Кеттік ме? Тала-тала жырын біргеледі. Кеттік. Волга түркіні башқаруында. Жырлы біргеріп. Сандуғашлар иелішкен, су ішерге мейлішті. Қайғыларым біттер әлі сені көріп сейлешті. Қайғыларым біттер әлі сені көріп сейлешті. Дала, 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 ике біләге. Неге дала, неге яна, ике менің жүрегі. Неге дала, неге яна, ике менің әзірмә. Неге ішін көп, ішін алтын. Yaxşı, iyi, ver. Eşi, dur, ver, ver. İşaret, yüzünü. Şuan, ver. Aferin. Ver, eş, dur. Eş, dur. Mene bit hadi. Mene biz sizin bilen örnek ko'rsatdik, birleşirge dostlaşırga dostlar. Когда мы вместе, мы едины и непобедимы. Слава? Слава. Біздің уақыт көп ме? Мен алса сілерге ме? Ұзақ. Уақыт бар ма? Оғаса, мен айгелі шақырасым келе. Айгел. Не үшін дегенде, қазір мына сұрау шындай. Мына қазір ешлер қойда таныша. Телефонда таныша. Бүтін тұрмыш мына шушы кішкене генә нәрсе дейме? Ол мына болмаса бітті, бош бітті. Интернетта танышалы ешлер қазір бүгінгі күнде. Мына әйтігіз сұрау үлкен буынларға. Элек ешлер, молодежь, где раньше знакомились. Пятачок, дискотека, танцы, аулақ и семянка кимеріп отырғанда, шектіп отырғанда. Яңа елда. Әйе, дұрыс айтасыз. Міне, бигерәк тә біздің аулақ үйлер сақланған. Ну, болған. Аулақ үй, міне, ничек болайын, міне, бүгінгі сөзбен еткенде, әти-әнелер командировка кете, қайдан? Әйбет. Мәселе, яшьләр үзләренә қала. Мәселен, қызлар үзләренә қалды, но үлкен қыз қалды, өзінің иптәш қызларын шақырды. Иптәш қызлары алар битінде тізіліп отыралар, е ашарға пішірелер. Совместный помощь, бірәлі бейлеу, тегу ішлерін ішлелер. Біргелеп жырлап отыралар. Шылай бет, көмек ішлер. Но әгер егітлер білсе, егітлер де келейінді. Тәрзі қаршында гармон ойнап отыралар, шақыралар. Міне шылай.
Әйтегез әле бергәләп аулак иде булыйк. Мин хәзер Айгөлне чакырам, бергәләп аулак ий җырын башкарабыз. Безнең риваять төркеменең җыры. Киттекме? Матур җырны дейме? Беләсезме, кем киен уйлап чыгарды? Менә җегет язды ул киен. Илнар Сафин образы төрле яклы кырлы талант. Ниһаять дәвам итәбез, инде әкренләп без финалга якынлашабыз, кызыклы финалга. Тәхминем уен кораллары күпчелеген таныштырдым. Хәзер мин беләсезме, сезгә мөрәҗәгать итәсем килә. Менә өстәл без залда өстәл безнең утыралар мөслимнәр һәм мөслимәләр. Шулай бит? Әйе. Нә сорау, мөслимә кемнәр ул? Кем ул мөслимәләр? Мөселман. Хатын-кызлар, шулаймы? Тагын аңа төрле аңлатмалар бар. Мөслимә, галимә ханымнар мөслимә дип шулай аңлый. Шулаймы? Мөслимә. Укытучыларны мөслимә дип аңларга мөмкиннәр. Менә юкка гына әйтмәдем. Хәзер мин сезгә мөслимә дигән җыр җырласым килә. Бергәләп. Бу җыр багышлана безнең кызларыбызга, апаларыбызга, хатын-кызларга. Киттекме?
düşse düşersin tapamazsın. Yaşlı ömürler ödüp gitse kaytarıp alamazsın. Yaşlı ömürler ödüp gitse kaytarıp alamazsın. Ayak hay meslime, yeşil gülmek üstüne. Sağışlarım var mı elleri bunu ödemerime. Sağışlarım var mı elleri bunu ödemerime. Samavur koydum kumirsiz, kaynat çıkar kurirsiz. Yaşlı ömürler iyice kilse kumirsiz. Yaşlı ömürler iyice kilse kumirsiz. Aya hay meslime, vakı kulmer üstüne. Uzakalamaysa ışılarım kalmaz elle berside. Uzakalamaysa ışılarım kalmaz elle berside. Haydi haydi, iyi bakalım. Şırılıyı eli sızılıp toplar atsa da. Yaşlı ömürler iyice kildi sular urge aksa da. Yaşlı ömürler iyice kildi sular urge aksa da. Hay meslime, matmur gülmek üstüne. Sinimi yılma yollar kugellerde üstüne. Sinimi yılma yollar kugellerde üstüne. Hay meslime, matmur gülmek üstüne. Sinimi yılma yollar kugellerde üstüne. Sinimi yılma yollar kugellerde üstüne. Hay meslime, üstünesin özüne. Sinimi yılma yollar kugellerde üstüne. Sinimi yılma yollar kugellerde üstüne. Rahmat. Endi nihayat men sizga xatirlasam aytgan edim, mana men sizdan so'rashaqman deb, nega o'yin qurollari turini tanishtirdim. Men sizga hozir topishmoqlar aytam, я сейчас буду говорить загадки. Sizning maqsad shu o'yin qurollarini aytirgan, ismlarini aytirgan. Ваша задача отгадывать, о каком инструменте идет речь. Первая загадка, первый музыкальный инструмент. Давайте на татарском сначала, татарша. Жанлы жансызны қиыны, жансыз қышқырып елый. Ненде ойын құралы? Барабан. Ох, барабан, әйе. Сіз қолыңызын көтеріңіз, әйе. Кім бірінші? Әйдеңіз, апа, сізге барабан берейік әлі. Мына мұнда барабан. О, мына көресіз ме? Келіңіз мұнда, апа. Вот. Так. Тағы бір табашынан иқтибар. Орманда кестім, ішін бауырын ойдым, қабырғасын ике тиштім, әбей күйін ишеттім. Кім айтты? Сіз тағын сіз дұрыс еттіңіз, айта әскеліңіз мұнда. Орай. Так. Міне, қорай. Көресің ме? Ике тишімді қорай. Әлі ойнап көрсетім мәдімсің? Так, тағын бір табышмақ иқтибар таңлайбыз.
Ага. Кекре, жедеш, кире, сикре. Кривая душка обратно прыгает. О, дұрыс, иә, келіңіздің да. Ең зор өлең қарау сізге. Так, давам етеміз. Ауызы yok қышқыра, сөзі yok шақыра. Ртанин кричит, слов нет, зовет. Какой инструмент яркий такой, зовущий. А? Сырной. Ох, молодец, поаплодируем, да? Он не просто русский, а татарский название запомнил. Так, это ваш инструмент. Так, идем дальше. Внимательно. Ике кылда бір таяк. Одна палка, два струна. И танцует вся страна. Думбра. Ну, что, смелее. Идем, да, думбра. Так, секунду. Итак, еще у нас раз, два, три, четыре, пять. Еще один музыкант. Какой инструмент самый любимый инструмент у татар? Гармошка, конечно же, гармошка. Вот она, гармошка. Я специально припас его на смак. Так, сейчас. Ну, пока хозяина нет. Сейчас поближе. Кто скажет, это какая гармошка? Тальян, а вот и не тальян. И не хромка. Как? Кто говорит? Вы не говорите, они говорят. Нет, не хромка. Конграула, да, но у него название есть. Итальянка бывает конграула. Как? Любимый инструмент астраханских татар, между прочим. У них, да, саз называется, да. Но у него есть классическое название. Это астраханский татар называет саз его. А у него есть такое классическое название. Но никто не знает, да? Вот даже здесь написано. Мрамду Язланова. На «С» начинается, «Я» кончается. Саратовская гармошка. Это саратовская гармошка. Ну, это разновидность русской гармошки. Ну ладно, сейчас я отдам инструмент тому, кто первым поднимет руку. Жакот, айда. Вот, ладно. Итак, друзья, давайте мы сначала здесь и сейчас, прямо здесь и сейчас мы сделаем коллективный ансамбль фольклорный. Итак, давайте для начала в порядок. Значит, барабан. Можно вас попросить вот сюда? Мрамда басовыз. Так, Так, яхшы. Онан соң думбра. Мынандай бассаңыз думбра. Екіншілі. Ага. Вот думбра. Қобыз. Значит, бассаңыз хурай. Все, хурай. Все на месте. Немного растянемся вот так вот. Попросторнее станем. Вот. Чтобы сесть. О, барабан шеф нәрсейін деймін. Келгіздер бұлды. Шеф. Исіміңіз нешек? Фәнүсә. Яхшы. Бик матуриз. Пока можно. Дмитрийга. Фәнүсә, сіздің ритм сезгірлігіңіз бар ма? Чувство ритма есть у вас? Так себе, да? Так себе. Сейчас мы это проверим. Сейчас я попрошу какой-нибудь бит. И под бит ваша задача играть. На битқа ойнарға. Еме? Барабан қағырға. Фәнүсә ритмнан шықмасын үшін біз біргелеп әйдегіз әлі қол шабып тұрабыз. Поаплодируем вместе. В ритм сможем поаплодировать? Сіз әзір ме қонақлар? Так, только в ритм. Сіз әзір ме Фәнүсә ханым? Это музыка. Играем. Смелее. Ритмға. Вот. Получается. Смелее. Вот. Смелее. Отрасту вот. О. Әлеге башлады ритмға. Все. Алабыз ма ансамбльға? Фәнүсә. Міне біздің бірінші музыкант әзір. Первый музыкант готов. Так, идем тикать. Как вас зовут? Александр. Александр, откуда вы? Петрозаводск. Северо-западная Россия. Далеко. А там есть луга? Есть.
Или тайга? Есть тайга, и на окраине Да? тайги есть поля. Поля есть. Но они очень большие. Ну, это но хорошо, хватает. отлично. Да? Представьте, что вы стоите на бескрайних полях и тайге, тундра, в общем, да, смотрим такие. Медведи там вдалеке ходят. Лоси бегают, да. Волки за лосем бегают, да. А вы гордо и играете на домбре. Гордо. Готовы что-нибудь сыграть? Да? Да? Азерма, киттек, поехали. Вот. Вот. А можешь поаплодировать, друзья? Вот такая музыка. Вы играете, а я буду петь про медведей. Ойшылар жер. Татарская. Итак. Ойшылар урам бойлап йөриләр. Ойшылар урам бойлап йөриләр. Айлы зилею урам бойлап йөриләр. Айлы зилею урам бойлап йөриләр. Отлично. Да, теперь 10 будет. Вот. Спасибо. Есть магазинчик? Есть. О, какой красивый. Ясмина. Сіз атларны яратасызмы? Лошадь любите, коней? Кушать любите или так? И кушать любите, и так любите, да? Рассказала. Хорошо. Ну, представим, мы же все-таки народ такой кочевой. Давно-давно это было, но все равно в крови есть. Лошадь любим, коней любим. Поэтому представим мы, даже женщины скакали на лошади, да? Помним же, да? Каракуйсон, да, вот, там, еще кто. Представьте, скачем на лошади и играем на инструменте. Мы как бы имитируем так, да? Скачем на лошади, пружиним и играем на лошади. А мы помогаем, ярдәм итәбез Ясминәгә кул чабып. Әзерме? Әзерме? Киттек, әйдә, играем. О, даже так. О! Это настоящий музыкант попался, да? О, Ясмина, это просто супер, просто неожиданно. Мен күтмәгәндә килеп чыкты, чыннан да. Элес кулчабыйга Ясминәгә. Чыннан да бик матур итеп уйнады, аптыраш. Менә почетлы урын монда, яхшы. Так, дәвам итәбез. Карай. Менә дөрес. Менә беләсезме? Микрофон тутып торасызмы? Аласызмы? Например, вот так вот. Так, ике тишим белән курай. Әйе, вот. Әйе, менә бер бармак белән дә ике бармак белән уйнасыз, нормально. Берәр биюкә, сез уйныйсыз, мин җырлыйм. Биюк, әйеме? Киттекме? Поехали. Берәр биюкә. Вот. А без бик чыгабыз. Оп. Мантора басса түгелмеле, мантора басса бигенде, күңел аша түгелме, мантора басса бигенде, күңел аша түгелме. Ой, апашаным булдыңыз. Исемез кем булды? Кем? Зөлхия. Ох, берсенә берсе матур исемнәр. Зөлхия, Ясмина. Так, еще Александр, да? Александр. Загадывайте желание, конечно. Так. Очень инструмент необычный. Сейчас надо живьем сыграть нам. Вот такой ритм сможете продудить? Не обязательно закрывать. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сможем? Давайте. Все, вы теперь болельщик как Барса. Да. Все, отлично. Давайте мелодию. Сейчас просто ритм играли. Сейчас татарскую какую-нибудь мелодию. Киттекейда. Играем мелодию. Вот. И мы играем. Подумай, там под фонограмму играем. Оп, оп, хей. Талла, колхоз бакчасын. Талла, син колхоз бакчасын. Бар-бар бирми акчасын. Все? Рахмат.
Спасибо, Александр. На холод что ты Биш, он болсын. Ох, это король среди инструментов, друзья, это гармошка. Сейчас самое сложное задание. Играем, во-первых. Во-вторых, не стоим на месте, двигаемся. В-третьих, мы вместе поем. Ладно? Туй. Представим, что у нас свадьба. Туй жерін білеміз бе? Ой, екі кез кеттік ме? Айда. Ой, екі кез де бір тегіз. Ой, екі кез де бір тегіз. Екі кез де бар тегізсіз тегіз. Екі кез де бар тегізсіз тегіз. Идем на второй куплет. Это қонақтарға. Сұқладым қарап доймассыз зифа бойы қызғадым. Сұқладым қарап доймассыз зифа бойы қызғадым. Ұнатмағыз шақырырға бәдай тойы қызғадым. Ұнатмағыз шақырырға бәдай тойы қызғадым. Вот и гармонист готов. Просто ақша төлер керек. Ойнамайым дейді, ақша төлемес. Все. Достар, мына біздің ансамбль әзір. Мен сізге сыр ашамын. Бұл коллектив енді көптен жиылып репетиция жасады. Ол да спонтанно шықмады. Иптешлерінен, жігітлерінен қашып репетиция жасады. Һәм сізге сюрприз. Так, мен еске түсіремін, башты барабан. Думбра продолжает кубос. Все по моей команде, по очереди, ладно? Кому я не сказал, тот не играет. Вот. Готовы? А мы поддержим ритмично, в ритм, хорошо? Друзья, поехали, начнем барабаны. В ритм, главное. В ритм находим. Думбра. И можно середку выйти. Вот. Ритмично аплодируем. В ритм присоединяемся, кушлабы. Кубос әзірме, алғарап, кубос кеттік. Ясмине, болса, ура кетті, жақсы. Оп, бейірге ұла, ойнай бейірге. Жақсы, әбіз бұл шабапсыз. Кетті сұрнай. Оба! Біля шалай. Қазір барымызға бейіміз бір орында. Танцуем, на то месте. Хорошо. В правую сторону, вокруг себя. Вот, оборот. А теперь гармошка. С выходом гармошка. Так, играем. Середину. С выходом гармошка. Солирует гармошка. Поем вокал. Ой, икегіз да бір тегіз. Ой, икегіз да бір тегіз. Икегіз да бар тегіз. Тегіз қыздар икегіз. Икегіз да бар тегіз. Тегіз қыздар икегіз. Отлично. Правильно было, да? Шум ища вымелер, а? Қазір неше, міне артистлар ойнадылар, тамашашылар қол шаптылар. Қол шапқаш, в ответ аплодисментов, что делаем? Не штебіз? Баш ебіз, поклон. Так, біз мына профессионаллар, бір сызыққа тізіліп басып, бір линияға, в одну линию. Так. Қазір. Пока объясняю, аңлатам, ничего не делаем. Мен 2-3 дегеш, как я скажу, 3-4. Оң аяқтан с правой ноги. 1, 2, 3. Қол көтердік те, поднимаем, һәм баш ебіз. 3 тапқыр 3 раза вот так, не торопимся. Почему? Потому что в это время будет просто овации. Шквал овации. Будут кричать браво на бис. 30 тысяч зрителей, Казань-арена будет скандировать браво, афери деп қышқылай. Йылдыз бұларға әзірміз? Әзірмі? 3, 4, оң аяқтан. 1, 2, 3. Қол көтереміз. И поклон. Вот. Овации. Вот так. Второй раз поклон. Так. Почувствуем себя звездой. Үшінші тапқыр башын иеміз туға. Рахмет, достар. Міне, біз сені білен яңа йылдыз қабылдым. Салават Фатқаддинов просто отдыхает мұнда. Рахмет сізге. Әйдәңіз ойын құраларын әкіріңе саламыз. Вот, міне шылай.
Ниһаят, кунаклар, хранат кунаклар. Уважаемые гости, ну, в принципе, у всего есть начало и у всего есть конец. Хаднестер башвар, хам газагбар. Инде шуше ноктада біз тегелдебіз өзіміздің ішімізді. Инде бик зур рахмат әйтәсем килә, беренче чиратта шушы чарага чакырган администрацияны, Линарға бірінші чиратта рахмат әйтәсем килә. Бул Шабыйга да спасибо большое. Оештыручыларга, тем телевидение, репортеры, всем спасибо огромное, бик зур рахмат. Һәм иң зур рахматымны белдерәсем килә сезгә, тамашачылар, зур рахмат шундый матур булып килгәнегез өчен. Саратовский гармошка. Саратовский гармошка, әйе. Инде зур рахмат безнең риваят төркеме солистларына, Илнар һәм Айгөл, аеруча Шабыйга аларга. Әйе. Инде минем бик зур теләгем бар. Зур теләгем безнең очрашу соңгысы булмасын иде. Чөнки без үзебезнең чыгышларда инде киләчәктә дә нидер яңалык көтәсебез килә. Менә күрәсезме, ничектер уен, шаяру аша сез никадәр уен коралларын белдегез. Вот с помощью вот тактильного контакта вы сколько музыкальных инструментов уже познали, да? У вас это запомнится. Вот. Не просто рассказ, не просто игра, а еще вот такая вот игра. Нам очень хочется, чтобы молодежь, чтобы дети знали вот эти инструменты. Не только инструменты, а вообще нашу культуру. Ведь я хочу сказать, что народ, который не знает прошлого, у него нет будущего. Народом, который не знает своих ценностей, своей истории, шажарявельный, этим народом можно управлять. Управлять, манипулировать, так скажем, да, можно. А когда человек, народ крепко стоит на ногах, знает себя, тогда это хорошо, о чем-то говорит, друзья. Да, старинные песни, послушайте старинные песни. Они уже сами без инструментов, без аранжировки, они сами по себе красивые. А современные песни, они уже немного по-другому звучат, да. Бик зур рахмат, спасибо всем и каждого. Һәммәгезгә һәм барчагызга бик зур рахмат. Киләсе очрашуларга сау булыгыз. Да, еще пару слов. Каждый четверг на ТНВ выходит рубрика «Музыкальный сундук». Но сундука в YouTube тоже выходит, и в радиоформате Тәртип радио выходит музыкальный сундук. Но сундука. Каждый четверг на ТНВ между 7 и 8 часами как рубрика в передаче «Манзара». «Манзара» тапшырып кысаларындаша. Каждую неделю знакомлюсь с музыкальными инструментами. Ну что ж, встретимся, ладно, сау болыңыз.